Anga Матнабаев. Теләкләрнең изгеләрен телә. Озакламый вакыт хәбәр итәр безгә яңа елның киләсен. Мондый чакта теләк телиләр бит. Теләкләрең бардыр, теләсин. Һәм аларның изгеләрен телә. Имин килеп, имин китсен дип. Һәр бер көне матур эшләр белән, төне төшләр белән үтсен дип. Кышы карлы, җәе парлы булсын, кайрылып уңсын игеннәр. Көз буралар тулсын, туйлар булсын. Китмәс өчен килсен киленнәр. Киленнәрнең кул яулыгы белән бүләкләнсен чишмә юллары. Һәр кайсысы берәр малай тапсын, икешәрне тапсын уңганы. Теләкләрнең изгеләрен телә, балачакта мин дә теләдем. Ак мамыктай хыялларга чумып, үткәне бар озын төннәрнең. Таң атуга ләкин бик күбесе томаннардай очып таралды. Якын дигәннәрем ераклашты, мамык дигәннәрем каралды. Теләкләрне байтак югалттык без, югалтмадык бары өметне. Шул өмет бит безне саклап калды, караңгыны якты көн итте. Теләкләрнең изгеләрен телә, бәхетләрнең телә зурысын. Шатлыкларның көтмәгәндә килеп, көлә торганнарын нурлысын. Мәхәббәтнең гомерлесен телә, туса үлмәс өчен тусын дип. Мин теләйем тик бер генә теләк, теләкләрең кабул булсын дип.